яманнан читкә китсен, яхшылык кылсын, тынычлык эзләсен һәм шуна омтылсын. Чөнки Ходайның күзләре тәкъва кешеләргә, Аның колаклары аларның ялваруына юнәлгән, әмма Ул яманлык кылучыларга каршы тора. Игелек эшләргә омтылсагыз, сезгә кем явызлык кылыр? Ә гаделлек өчен газап чигәсез икән, сез бәхетле. Ә кешеләрнең янауларыннан курыкмагыз һәм борчылмагыз. Әмма йөрәкләрегездә Мәсихне Ходай итеп олылагыз. Уртак өметегез хакында сездән хисап таләп итүче һәркемгә һәрвакыт басынкылык һәм ихтирам белән җавап бирергә әзер булыгыз. Вәҗданыгыз сау булсын. Шул вакытта Мәсихнеке булуыгызны һәм игелекле эшегезне күреп, сезне яманлаган гаепләүчеләр, гаепләүчеләр оятка калырлар. Әгәр бу Алла ихтыяры булса, игелекле эш өчен газаплану яманлык өчен газаплануга караганда яхшырак. Чөнки Мәсих безне Алла янына алып бару өчен, гөнаһлы кешеләр урынына гадел кеше буларак, гөнаһларыбыз өчен бер тапкыр үлде, Аның тәне үлемгә тапшырылды, әмма Алла аны үзенең рухы белән терелтте. Ана шул рух ярдәмендә ул тоткындагы рухлар янына барып, аларга вәгазь итте. Бу рухлар борынгы заманнарда, Нух көннәрендә аларга итагатьсез булганнар. Әмма Алла сабырлык күрсәтеп, көймәнең төзелеп бетүен көткән. Ул көймәдә бик аз, ягъни сигез җан гына су ярдәмендә котылып калган. Бу су хәзер сезне коткара торган суга чумдырылуын гәүдәләндерә. Суга чумдырылу, чумдырылу тәннең керен юып төшерү түгел, бәлки саф вәҗдан белән Аллага мөрәҗәгать итү буларак, Гайсә Мәсихнең үледән терелеп торуы аша сезне коткара. Ул күккә ашты һәм Алланың уң ягында тора. Фәрештәләр белән бергә күктәге барлык хакимлекләр һәм кодрәтләр аңа буйсынган. Мудрость просим, услышим святого Евангелие, мир всем. И Духу Твоему. Пресвятое Евангелие чтение. Шөкер сиңа, Ходай, шөкер сиңа.